Рахмат сіз айтып, өзіңізге, балаларына шалып барғаныңызға. Это очень волнительно и приятно. Ветерандар есімінен Ялал Камил 95 лет. 95 яшьлек юбилейы көнендә югары яркейдә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Камил Ялалов бик күп котлау, рәхмәт сүзләре кабул итте. Ветеранны зур юбилей белән тәбрикләргә район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, ветераннар советы рәисе Анатолий Романов, югары яркей авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рөстәм Әхмәдиев, Талгат Рахманов исемендәге урта мәктәбенең 8 А сыйныф укучылары һәм аларның класс җитәкчеләре, ветеранның балалары һәм оныклары җыелды. Хакимият башлыгы Илдар Иршатулы Камил агайга Русия Федерациясе президенты Владимир Путинның котлау хатын һәм бөек җиңүнең 75 елыгы уңаеннан юбилей медален тапшырды. Сезгә саулык, сәламәтлек, сугыш вакытында күрсәткән кыюлыклар өчен рәхмәт сүзләре җиткерелгән сезгә. Туган илне яратканыгыз өчен, туган илне яклаганыгыз өчен, балалар белән тәрбия эшләрен алып барганыгыз өчен, хуҗалыкта, районда күрсәткән хезмәтләрегезгә рәхмәт сүзләре җиткерелгән ил җитәкчесе тарафыннан. Камил Камал улы Юнны авылында туып үсә. 1943-45 елларда 1-нче Балтик флотында хезмәт итә. Кенигсберг, Литва, Латвияны азат итүдә катнаша. Кенигсбергны алган өчен, батырлык өчен, Берлинны алган өчен медальләре һәм 2-нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены белән бүләкләнә. Юбиляр яшьләрне тәрбияләүгә дә зур өлешен кертә. Кей чактагы менә бу балалар белән алар 2-нче генә классталар иде. Быел алар 8-нче класста. Бик шатмын. Менә шушы балалар белән шул вакытта, шушы еллар дәвамында бергә очрашып, аларны рухи, патриотик, илсөяр тәрбиясе биргәнең өчен. Әлбәттә, кунакка килгән яшь буын окиләрнең дә ветеранга әйтер сүзләре, теләкләре күп иде. Сезгә шун күңелдән бәхет, шатлык, сөенеш теләйбез. Ширләмәгез. Сез безнең өчен пример. Сез кеше олы хәрефтән. Безнең дә сезнең сыман гомеребезне файда белән яшәргә язсын. Камил агайга тормышта бик күп авырлыклар, бала кайгыларында күрергә туры килә. Бүген ул төпчек кызы Махира һәм кияве Рәсил Хафизовлар тәрбиясендә бәхетле картлык кичерә. Үземнең туганнарым исеменнән әти канәгать, тормышыннан Аллага шөкер. Нәрсәгә сорасам да шул бит инде бездә бар, Аллага шөкер, хөкүмәт биреп тора. Ветеранның күп санлы оныклары, оныкачлары карт әтәләре белән горурланып яши. Мы очень гордимся своим дедушкой за то, что он выполнил такой долг в своей жизни, защищая Родину. Нам то, что жизнь подарил нашим родителям, благодаря ему все. Очень большое спасибо ему выражаем за то, что он у нас есть. Шулай ук бу көнне хакимият башлыгы Илдар Мустафин Кадер, Иштирәк авылларында яшәүче сугыш ветераннарына Рафаис Мусухов белән Гарраф Миняжевка юбилей медальләрен тапшырды. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.